29 ноябрьдә Зәйдә юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итү буенча комиссияның чираттагы утырышы булды. Ул башкарма комитет җитәкчесе Эмиль Галиев рәислегендә үтте. Көн тәртибенә юллардагы иминлекне саклауга кагылышлы бик күп мөһим һәм әһәмиятле мәсьәләләр куелган иде. Төп доклад белән Зәй районы буенча ЮХИДИ бүлеге башлыгы Рамиль Гарифуллин чыгыш ясады. По итогам 10 месяцев 2021 года на территории Заинского муниципального района у нас зарегистрировано 324 дорожно-транспортных происшествий с материальным ущербом. Из них 25 пострадавшими, в которых погибло 6 человек, 29 получили ранения. Соңгы 10 айда Зәй районы юлларында руль артына исерек килеш утырган машина йөртүчеләр гаебе белән 6 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 2 кеше һәлак булган, 7се тән җәрәхәтләре алган. Тулаем алганда 10 айда исерек хәлдә руль артына утырган 139 машина йөртүче ачыклана. Узган ел бу сан 259-га җитә. Район буенча балалар белән бәйле 3 юл транспорт һәлакәте теркәлде. Пассажир ташучы транспортлар катнашында 2 юл һәлакәте була. Анда 4 кеше зыян күрә. Уңай нәтиҗәләргә ирешү өчен районның барлык структураларына бергәләп эш итәргә кирәк, диде Эмиль Галиев комиссия утырышына йомгак ясап. Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Ангелина Санникова, Зәй хәбәрләре.